нисек таулар барлыкка килә. Безнең якта Урал таулары мәсәлән тәрән ер астында тикләнешкә плиталар бер-беренә төгешеп тау күтәрелә дип әйтәйек. Эпоста әйткәндә кем укыны белә, Урал тауы ул безнең Урал батырыбыз ята тере һәүдә үзе исмәй табигатькә һибә. Мәңге калам тимәгез дип һөйләй, хатта баштала янлыктарда яйганда улар әйтә, безгә лә мәңге яшәргә кәрәкмәй дип, улай дөрес түгел дип һөйләй хайвандар. 1 миллиард ел элек ошо жердә диңгез булган, Уральское море, белдегезме? Урал диңгезе. Ул сакта Урал тавы булмаган. Ер каттары төгешеп Урал тавы күтәрелгән, барлыкка килгән һәм һау киткән, таркалган. Эпоста әйтелә күп сакта диңгез дип. Диңгездән дөйүдәр сага, батыр иңгән дөйүдәр хәзерге тауга әйләнә дип. Һәм шул хугышкан ере ул диңгез өсте һамак гел әйтелә. Абузатта осып безнең батыр уларды фәлән фәсмәтән унда-бында иткән инде. Вакыт буенча һарау. Языла гел көндәр үткән, айдар, елдар хугышкан дип һәм ысынындагы Урал таулары 100 ел исендә генә барлыкка килмәгән. Ул меңдәр ел. Һәм әйткәнем диңгез эпоста ул хаос һәм бушлыкты аңлата. Шул 1000 елдар хаос һәм бушлык был yerдә булган, әлбәттә бөтә һау булгас нимә булган. Һәм Уралдың еңеүе менән тәртип килгән Урал тауы яткас, шуны менән һау киткән һәм хәзерге безнең мотор Яшел Башкортстан ере һәм якын ердәр ошо Урал тауы аркасында дип әйтәйек бар. Һәм һорау эпоста кайдан улар Урал диңгезен белгәннәр ул? Кайдан белгәннәр ул? Бөтә һау булганын. Дүрт ягын диңгез ураткан,